Есенмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Лилия Гатина олға таба қойбір темалар турында қысқаша. Юл белгілері ясау социаль әһәмиятке ие объектларға кіру юларын ремонтлау 2025 елда нинди проспектлар түзүклендирилешек. Йор жолда 122 күп фатирлы йорт ремонтланачак, бирде нинди ишлер планлаштырылган. Татарстанда Толпон Бірлиозының бірінші шырағы тіркелген Йоршолыда яшаучы ердем сұрап мүрәжағат еткен. Оны Түбенкам районындағы урманда Толпан түшлеген деп хабар ите республиканың Роспотребнадзор қызметі. Шунысында белгілеп үтерге керек, еш ери тұрған урындарда, мәселен паркларда, скверларда, һәм Йор буйларында 821 гектар майданда Толпанарға қаршы эшкәртүләр башкартылган. Бу тиешле майданнарның 30%-ка якынын тәшкил итә. Татарстанда Толпан түшләү күрсәткечләре буенча Казан, Чоллы һәм Түбәнкама районы алдынгылар рәтендә. Йоршолда 14 ел ішінде юл транспорт халакетінде халак булучылар соны 4,5 топкырга кимеген. Бу чорда урам юл шилтерин тәртипкә китерүгә 27 миллиард сум акча юнәлдерелгән. 300 чакрымнан артык автомобиль юлы ремонтланган. 2025 елда нинди проспектлар төзекләндереләчәк? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Йоршолда автомобиль юларын һәм күперләрне капиталь ремонтлау һәм төзү эшләре дәвам итә. Республика рәисе ярдәме белән быел юлларны төзекләндерүгә 4 миллиард 6 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Автомобильләр саны артуга карамастан юлларны вакытында норматив хәлгә китерү нәтиҗәсендә халак булучылар белән юл транспорт халакәтләре санын киметүгә ирешелгән. Это наглядно демонстрирует эффективность вложенных средств в повышение безопасности дорожного движения и заботы о жизни и здоровье жителей города. Бүген Яшлык проспектынан Шулманга кадәр машина төзелеше урамнарында Орловский буҗрасыннан КамАЗ проспектына кадәр, шулай ук магистральная, Орловская һәм Маршал Жуков урамнарында эшләр алып барыла. Финансовые ресурсы выделяются из бюджетов Российской Федерации и Республики Татарстан. Безусловно, мы ждем, что наши республиканские органы и федеральные органы эти контракты вовремя заключат и начнут работать. Все, что можно было сделать в данном случае со стороны руководства города, сделано. Шулай ук юл билгеләре ясау, квартал эчендәге машина юлларын һәм сәнәгать коммуналь зоналарны, тротуарларны, социаль әһәмияткә ия объектларга кирү юлларын ремонтлау планлаштырыла. Моннан тыш эшләр исемлегендә юл өслеген төзекләндерү, чокырларны бетерү, яр буе бакчачылык ширкәтенә кирү юлын капиталь ремонт бар. Шулай ук Боровецкий күперен яңарту дәвам итә. Эшләрне 20 ноябрьгә тәмамлау планлаштырыла. Бүгенге көнгә гомуми эш күләменең 60% үтәлгән. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Шоуларны ишегалларны яңартканнан соң аларны яшелләндерү, матурлау белән шөгыльләнергә чакыралар. Быел Шоулда республика программасы буенча 79 йорт ишегалды яңартылачак. 5 ел эчендә исә 8 миллиард сумга барлыгы 493 ишегалды төзекләндерелгән. Моннан тыш республикада яшәүчеләр өчен күрше фест халык бәйгесе башланып китте. Толырак алдагы материалда. Комсомол районында 35, Үзәк һәм Автозавод районнарында 22шәр ишегалды территориясе үзгәртеп корылачак. Быел эшләр вакытыннан алда 1 апрельдә башланды һәм хәзер ул 36 ишегалды алып барыла. Юлчылар бордюрларны сүтә, иске асфальтны ала, территорияләрне билгели һәм яңа катлам сала. Безнең ишегалды республика программасы буенча барлыгы 79 ишегалды төзекләндереләчәк. Киләсе елга исә бу сон 69 булачак. Очень бережно, с благодарностью нужно относиться к тому, что сделали. В какое время живем, вы знаете. На что направляются большей частью государственные ресурсы, вы тоже знаете. Какая международная обстановка и в каком положении страна находится, знаете. Но тем не менее, ни одну программу, жизненно важную для людей, ни в Республике Татарстан, ни в Российской Федерации не приостановили. Двор – это территория жителей, это не территория республиканской собственности, не муниципальной собственности, это тоже нужно понимать.
Содержанием двора, содержанием дома должны заниматься сами жители через управляющую компанию. Мындан тыш Татарстанда республика рейсы инициативасы белән күрше фест бәйгесе старт алды. Бу безнең ишек алды программасының дәвамы. Бәйге ишек алларын күршеләр белән бергәләп очрашу, ял итү урыны, бәйрәмнәр үткәрү һәм ярдәмләшү урыны итеп үзгәртергә теләүчеләр өчен булдырылган. Благодаря этой инициативе жители Татарстана могут получить до 500 тысяч рублей на организацию событий во дворах. Заявки принимаются с 12 мая по 15 июня. Имена победителей станут известны 1 июля. Участвовать могут любые активные жители Республики Татарстан от 18 лет. Бәйгегә заявкалар экраннарыгызда күргән сайтта кабул ителә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Күп фатирлы йортларга капиталь ремонтны 1 октябрдан да соңга калмыйча төгәлләргә мондый йөкләмәне шәһәр Наил Мәгдиев аппарат киңәшмәсе вакытында бирде. Есегезгә төшерәбез, Татарстанда капиталь ремонт программасы 2008 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Быел Ярчалыда 122 күп фатирлы йорт ремонтланачак. Нинди эшләр планлаштырылган? Бу хакта киләсе минутларда. Быел капиталь циклендеру программасы буенча 122 күп фатирлы йорттар эшләр планлаштырылган. Бүгенге көнгә 102 күп катлы йортта яңартулар башланды. Эшләрнең гомуми үтәлеше 40% тәшкил итә. Срок окончания выполнения сезонных видов работ, таких как ремонт систем теплоснабжения, ремонт кровли, ремонт фасада и ремонт фундамента, завершаться до 15 августа. Все остальные работы, которые входят в программу, срок выполнения является 1 декабря 2025 года. Аппарат киңәшмәсендә Наил Мәгдиев капиталь ремонтны 1 октябрьгә кадәр төгәлләргә кирәклеген ассызыклады. Быел 26 йортта түбә ябу эшләре алып барыла, 30 йортның фасадлары яңартыла. Никаких 1 декабря. Мы всегда капитальный ремонт заканчивали, значит, не позже, чем 1 октября. Отопительный сезон у нас начинается в сентябре. Где-то что-то остается, не позже 1 октября должен быть закончен весь капитальный ремонт. Все работы, еще раз говорю, связанные с сезонными видами работ. Отопление, фасад, кровля. 3 вида работ, которые, безусловно, должны быть завершены не позже, чем середина августа. Барлык эшләрне финанслау суммасы 2 миллиард сумнан артык тәшкил итә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да уңышлы эш атналары телим. Только с 19 по 25 мая выставка-продажа саженцев плодово-ягодных культур от Новосибирского плодопитомника. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас в ВЦ «Экспо Кама».